Исәнмесез. Әйтәләр заманасына күрә музыкасы, яки заманасына күрә җыры дип. Ә мин өстәр идем заманасына күрә музыка уен кыра дип. Бер вакытта да музыка уен кыралы бер урында гына торам. Ул вакыт узган саен камилләшә, үзгәрә. Ни өчен алай була? Чөнки башка халыкларның, башка милләтнең йогынтысы була. Музыкасы да үзгәрә һәм камилләшә. Без бүген керәшеннәрнең думбырасы турында сөйләшәбез. Менә ул думбыра шундый җиңел, аның авырлыгы сизелми, ул менә шундый калын була һәм дә инде күрәккә охшаган. Кыллары аның нейлоннан ясалынган, ә без беләбез, элек вакытларда кыллар ясалынган хайваннарның ишегесеннән. Гриф шундый хайран гына калын, латлары бар, шулай ук нейлоннан ясалынган. Ә бу очракта күрәсезме? Кыл тарттыра торган принцибы агачтан ясалынган. Бу вакытта бу очракта инде музыкантлар үз профессиясына тугры булып калганнар. Чөнки гадәттәгечә кыл тарттыра торган җайланма ясалына гитара принцибы белән, яки гитардан алына. Әйе, бу думбра ясалынган Геннадий Михайлович Макаров этномузыколог хезмәтләренә таянып. Геннадий Михайлович та үзе дә шундый думбралар ясый. Әйе, бу уен коралының инде тавышын да тыңлап китәсе киләдер. Мин кунакка чакырдым профессиональ музыкант, мультиинструменталист, калмыкиядан килгән музыкант Эрдми. Ул безгә уйнап күрсәтер менә шушы керәшеннәрнең думбрасында. Эрдми Рәхимит. Эрдми, зур рәхмәт, миңа бик ошады бу думбраның тавышы. Киләчәктә дә, киләсе сәхифәләрдә дә без татарларның башка уен коралы турында сүз йөртербез. Ә бүгенгә сәхифәбезне төгәллибез, киләсе очрашуларда.